Санкт-Петербургның экспофорум күргәзмәләр комплексында эш көннән көн кыза. Делегацияләр килә тора, килешүләр төзелә, очрашулар уза тора. Көннең беренче яртысында Рөстәм Миңнеханов Казахстан президенты Касым-Жомарт Токаев белән очрашты. Алар ике арадагы хезмәттәшлек турында сөйләшә. Былтыр Татарстан белән Казахстан арасындагы товар әйләнеше 35 миллиард сумнан артып киткән. Ә быел Россия белән Казахстан арасындагы дипломатия элемтәләре урнашуга 30 ел. С большим удовольствием вспоминаю свой краткий, но насыщенный визит. Татарстандагы кыска тик бик нәтиҗәле эш сәфәремне рәхәтләнеп искә алам. Чыннан да бик эшлекле, файдалы сәяхәт булды ул. КАМАЗ, Татнефть предприятиеләрен күреп сокланып йөрдем. Барысы да алар безнең илләр арасындагы хезмәттәшлекне ныгытуга зур ярдәм һәм этәргеч. КАМАЗа, Татнефть. И это был очень серьезный импульс к дальнейшему сотрудничеству между нашими странами. Есть еще некие планы дальнейшего нашего развития. Ну, конечно же, лидеры в наших проектах – это компания КАМАЗ и компания Татнефть. Но в то же время у нас ряд компаний уже среднего уровня активно работают на рынке Казахстана. Татнефть һәм КАМАЗ җитәкчеләре Касым-Жомарт Токаевка Казахстанда тормышка ашырылучы проектлары турында сөйләде. Очрашу ахырында Татнефть белән Казмунайгаз җәмгыятьләре үзара килешү имзалый. Ул Атырау өлкәсендә Каратон Саркамыс геология тикшерүләре проектын тормышка ашыру турында. Халыкара икътисади форумда Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанның инновацияләр үсеше министры Ибрахим Абдурахманов белән дә очрашты. Татарстан президенты ике республика арасындагы мөнәсәбәтләрнең ныгуы турында белдерә. Чирчик индустриаль паркы проектының уңышлы булуын аерым билгеләп үтә. Рөстәм Миңнеханов Бәхрәйн патшалыгының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле Әхмәт Абдулрахман Әл-Саати белән дә очрашты. Татарстанга аерым игътибары өчен президент аңа рәхмәтен җиткерә. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чараларда да Бәхрәйн югары дәрәҗәдә тәкъдим ителгән иде, ди Рөстәм Миңнеханов. Алга таба җитәкчеләр инвестицияләр, ислам финансы, машина төзелеше юнәлешләрендә бергә эшләргә сүз куешты. Форумда ел сайын Россия субъектларының инвестицияләр җәлеп итү буенча рейтингын игълан итәләр. Татарстан ул исемлектә быел 2нче урында. Беренчедә Мәскәү шәһәре, өченчедә Мәскәү өлкәсе. Рейтингны Владимир Путин карары буенча стратегик тәкъдимнәр агентлыгы төзегән. Анда төбәкләрдәге бизнес өчен булган мөмкинлекләр, инфраструктура, кеше эшмәкәрлеккә ярдәм чаралары бәяләнә. Татарстан инде 7 ел дәвамында бу рейтингта беренче эшлеккә керә. Рейтинг показывает те тенденции, те тренды по изменению инвестиционного климата, бизнес-климата в регионах. Татарстан, которым под руководством Рустама Нургалиевича Миңнеханова у нас здесь достигнут целый ряд выдающихся результатов. Невероятно развита инфраструктура поддержки бизнеса. Доля рабочих мест в промпарках, технопарках, бизнес-инкубаторах. Бу эшнең бездә ничек алып барылуын Рөстәм Миңнеханов форумда катнашучыларга да сөйләде. Все проекты, они под контролем. Это нам дает возможность оперативно реагировать и принимать решения. Вот даже последнее решение по льготным кредитам, системные предприятия получили 50 миллиардов уже с лишним. Малые и средние получили 35 миллиардов. И вот большая поддержка, порядка 150 тысяч наших предприятий имеют возможность по страховым взносам воспользоваться этой льготой. Форумда яңа килешүләр дә имзалана. Бергә утырып, сөйләшеп, менә бүгенге көндә нинди безнең проблема беренче урында тора, ничек аларга табырга, аларны чишәргә, менә бергә шулай итеп утырып, киңәшләшеп, шунга без инде менә юллар эзлибез монда. Бүген тарихта беренче тапкыр оештырылачак киләчәк уеннарын уздыру турында килешү дә имзаланды. Аның Казанда узачагы кичә билгеле булган иде. Киберспорт, цифрлы дисциплиналар буенча Татарстанда көч сынашачаклар. Уеннар 2024 елга планлаштырыла. Знаем, как Татарстан умеет организовывать события. Татарстанның төрле чараларына ни дәрәҗәдә оештыра белүен күргән бар. Бу Россиядә генә түгел, дөньяда беренче тапкыр узатырган чара. 9 көн, 15 дисциплина буенча ярашачаклар. Катнашучылар саны Олимпия уеннарыннан 7 тапкыр күбрәк булачак. Большое спасибо за доверие. Мы пока ни разу никакого сомнения по нашей работе. Игорь Анатольевич, вам спасибо, что вы нас поддержали с этим предложением. И приглашаю вас всех в Казань в 2024 году. Но до этого можете приезжать, проверять, как мы готовимся. Спасибо. Форумның бүген төп программасы узды. Иртәгә делегатлар яңа килешүләр һәм танышулар белән таралыша.
Санкт-Петербургтан Рания Абдрахманова, Диня Газалиева, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы.